Микрофон. Мин әле тагын кинога барыйк микән дип уйлыйм. Эй, минем сүзләр күбрәк иде. Тыңлый белергә кирәк. Кыскарак әйтергә кирәк. Нолик, син Нәрсә бүләсез? былай гына. Мин монда Васяга хат язам. Мин ул язам. Минем бармак авырта, ә Нолик үзе булышырга тәкъдим итте. Мин бит белмәгән идем. Синең тел бистәсе икәнеңне. О, Аңлашылды. Дим Димыч. Ә син беләсеңме? Васяга компьютердан шылтыратып була. шулайдыр инде. Әнә, телефон трубкасын күрәсеңме? Шунда бас. Сәлем! Нинди фильмга барабыз? Сәлем, теләсә кайсысына, ләкин пиратларга һәм роботларга гына түгел. Алло, Дим Димыч, ник дәшмисең? Мин сөйләшәм бит. Алло. Микрофонга әйт. Минем микрофон юк. Менә, сөйләштек тә. Алайса, колакчынга әйт. Синка, син нәрсә? Колакчын ул тыңлар өчен. Шаяртасың. Шаяртмыйм. Микрофонга сөйлиләр, ә колакчыннан тыңлыйлар. Аларның икесендә дә махсус мембрана бар. Микрофондагы мембрана тавышны тотып алу, аны электр сигналы рәвешендә чыбыклар буйлап җибәрү өчен кирәк. Ә колакчыннарда ул сигнал мембрана ярдәмендә яңадан тавышка әверелә. Димәк, микрофонның да, колакчынның да төзелешләре охшаш, ләкин алар төрле максатта кулланыла. Ничек? Турыдан-туры шунда әйтергәме? Вася, алло. Ашыкма. Колакчынны башта микрофон тыга торган ояга урнаштырырга кирәк. Аңладым. Сөйлә, хәзер бу микрофон. Вася, ишетәсеңме син мине? Ул ишетә, ә син юк. Нолик, колакчынның оясына күчер. Мин роботларны карадым инде. Мин дә карадым. Нолик, Кем генә аларны карамаган? Карамадың? Әйдә барабыз. Юк дим. Мине ул роботлар пиратлардан да күбрәк туйдырды. Пиратларга? Син уйлап бетер инде. Пиратларгамы, роботларгамы? Тегесенә дә монысына да түгел. Нолик, бута бетердең син. мин бутадыммы? Сез ул Вася белән бер-берегезне тыңламыйсыз. Мин аңладым. Сезгә разведчиклар сыман рация аша сөйләшергә кирәк. Сүзне әйтеп бетергәч, көткәндә прием дип әйтергә. Чынлап та. Телефоннан сөйләшкәндә без бер юлы ике элемтә каналы кулланабыз. Берсе буенча әйтәбез, ә икенчесеннән тыңлыйбыз. Ә кай чакта ике кешене бер генә канал тоташтыра. Менә мәсәлән, диңгезчеләр яки таксистлар рациядән файдалана. Аның аша бүтәннәрне тыңларга гына мөмкин. Ә үзең нидер әйтү өчен аерым көймәгә басарга кирәк. Ул чакта сине ишетәләр, ә син ишетмисең. Монда иң мөһиме сиратлап сөйләшү. Бөтенесе бер юлы сөйли башласа, берәү дә берни дә аңламаячак. Сөйләүне тәмамлагач, тыңларга әзер икәнен белдерү өчен прием дип әйтергә генә кирәк. Вася, алло. Әйдә разведчиклар булып уйныйбыз. Һәр җөмләдән соң прием дип әйтербез. Прием. Әйдә. Кинога барабызмы соң инде? Прием. Юк. Теләк бетте. Әйдә туплы уйныйбыз. Прием. Әйдә. Кем белән сөйләштең син анда? Прием. Монысы хәрби сер. Разведчиклар серне сатмый. Шәп килеп чыкты. Рәхмәт сезгә. Прием. Ой.
Без тырыштык. Прием. Әйе шул. Ә мин аеруча прием. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кем нәрсә ул фиксиләр әйдәлесе